Сәлем шаяннар. Ул үзенә төрле милләт балаларын сыйдыра, алар анда үз туган телен, мәдәниятен өйрәнә. Сүзе Татарстанның халыклар дуслыгы йортында урнашкан Якшәмбе мәктәбе турында. Биредә Жемчужинки күп милләтле вокаль ансамбль эшләп килә. Әлеге ансамбльгә йөрүче кызлар һәм җитәкчесе Фәнилә апа Хәбирова бүген бездә студияда кунакта. Фәнилә апа, сезнең ансамбль халыклар дуслыгы йортының инҗесе кебек. Сез балаларны ничек җыйдыгыз? Инҗе бөртекләрен җыю үзегез беләсез бик җиңел түгел дә. Иң беренче шулай берәмтекләп итеп җыйдым. Алар 5-6 кыз гына булды. Ансамбльне оештырганда инде инҗеләр Жемчужинки дигән ансамбль. Шуннан инде безнең чыгышларны күргәч, башка менә кызлар кемнең теләкләре бар, шушындый ансамбльгә эләгергә үзләре дә килә башладылар. Шулай итеп, безнең ансамбль өстәлеп, җыелып китте инде кызлар. Бүгенге көндә 3 кенә группа дип әйтсәм дә була. Инҗеләрнең менә инде 10 елны үткәрәбез, 10 еллыгын 22нче елларда. Менә безнең башка, менә кичкенә яшьтәге балалар инде 3 яшьтән башлап 7 яшькә чаклы, шуннан инде уртанчы безнең группа бар бит инде. И безнең җиткән уже кызлар теге арасында инде студентлар да бар. Менә шундый безнең 60-ка якын тирә ансамблебез безнең шулайрак үсеп китте бит инде шулай. 60-ка якын? Күп икән. Табигатьтән сәләт бирелмәсә, баланы җырларга өйрәтеп буламысың? Җырчы булырга, бик сәләтле булырга кирәк инде. Шын җырчы булайым дисәң, бик теләгән балаларны үзләрен сынар өчен андый балаларга игътибар итәм. Чөнки аларның теләкләре булгач инде ничек тә ярдәм итәм. Аларга кызыграк бит инде үзләрен җырчы итеп күрсәтергә. Шуның өчен бик күп балалар йөриләр шулай теләп. Варя, кайларда чыгышлар ясыйсыз? Мы выступаем в Дом дружбы народов, на различных площадках, в лагере и принимаем участие в разных местах. Әйе, дөрес, безнең инде чыгышлар, конкурсларда, фестивальләрдә катнашабыз. Менә дуслык йорты бит инде уроки дружбы дигән проектны күптәннән уже алып бара. Шунда безнең ансамбль да, солистлары да бик актив катнаштылар. Монда бит инде ул шәһәр буенча бөтен мәктәпләр атна сайын килеп йөрделәр безнең дуслык йортына. Шунда безнең балалар бик матур итеп үзләрен күрсәттеләр. Беренчеләр дип әйтсәң дә, алар беренчеләр булдылар инде шушы проектны башлап җибәргәндә. Аңардан башка безнең инде чыгышлар төрле менә лагерь дигән урыннарда булып тора, санаторийларга бардык. Бик матур итеп кайда да чыгышлар ясайлар, кабул итәләр, бик матур итеп каршы алалар безне. Минем инде хәзер үсмер кызлар, менә бу средний группа дип әйттем. Теге төп ансамбль, инҗеләр ансамбле инде. Алар күбрәк чыгышларны ясайлар, солистлар да, алар бөтенләй хәзер как студентлар буларак еще да актив катнашалар bütün мероприятиеларда инде. Якшәмбе мәктәбендә балалар нишләр? Йөриләр үзләренең туган телендә өйрәнәләр. Менә теләгәннәре инде биюгә керәләр, шуннан менә вокалга, кемнәрдер төп менә соло вокалга да йөриләр. Менә шулай итеп балалар безнең бик актив катнашалар инде. Аңлашылды. Һәркем үз туган телен өйрәнеп үсәргә тиеш. Дуслар, туган телебезне онытмыйк. Матур безнең башкалар, яшел урамнара, җырлы биек күңел ача, халыкның улганнара, җырлы биек